Нәшһәдү ән лә иләһә иллаллаһ вә нәшһәдү әннә Мухәммәдән габдүһү вә расүлүһ. Шаһитлык бирәбез, Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер гыйбадәт кылынырга лаек зат юк, һәм шаһитлык бирәбез, Мухәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Аллаһның бәндәсе, колы һәм Аның кешеләргә хаклык белән җибәрелгән пәйгамбәре, илчесе. Ул, Аллаһ Тәгалә, барча дөньяларны барлыкка китерүче, тәрбияләп тәртиптә тотучы, җир һәм күкләрне җимерелеп таралудан тотучы, барча мәхлукларны ризыкландырып торучы, тергезүче һәм үтерүче, адәм балаларын көферлек караңгылыгыннан ислам нурына, ислам яктысына, чисталыкка чыгарыр өчен, Галәмнәргә рәхмәте итеп Коръән китабы белән пигамбәре Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне җибәрүче, дөньялар һәм ахирәтнең патшасы, хуҗасы, бәндәләргә бугаз тамырларыннан да якын булып, аларның тышында һәм эчендә булганнарын белеп һәм күреп торучы. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң, ә газабы каты. Аллаһ Тәгалә әйтте Коръәндә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Аллаһулләзи халакакум сумма разакакум сумма юмитукум сумма юхйикум. Ул Аллаһ шулдыр, Ул сезне барлыкка китерде, соңыннан сезне ризыкландырып торды, соңыннан сезне үтерүче, ягъни әҗәлләрегез җиткәч, билгеле бер вакыт җиткәч, Җаннарыгызны алучы, соңыннан кире сезне тергезүче, ягъни кире тергезеп җаннарыгызны кертүче Кыямәт көнендә. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук әйтте, Вә мә йәстәвил әгъмә вәл басыйру вәлләзинә амәнү вә гамилүс-салихәти вә ләл мусиу калилән мә тәзәккәрун. Аллаһ Тәгалә әйтә, Һәм тигез булмас сукырлар һәм күзлеләр, күрүчеләр, һәм тигез булмас иман китерүчеләр, иман китереп изгелекләр кылучылар һәм дә яманлык кылып гөнаһ кылучылар, бәлки әзләр зекер итерләр, искә алырлар бу әйберне, ягъни әз халыклар Аллаһка иман китерерләр. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә мә йәстәвил әгъмә вәл басыйр, вә ләл золумәту вә лән нур, вә ләл зиллу вә ләл харур, вә мә йәстәвил әхйәәу вә ләл әмвәт, инналлаһа юсмиу мән йәшәә, вә мә әнтә бимусмиин мән фил кубур. Аллаһ Тәгалә Фатир сүрәсендә шушы сүзләрне әйткән. Һәм тигез булмас сукырлар һәм күрүчеләр, һәм тигез булмас караңгылык һәм яктылык, һәм тигез булмас күләгә һәм дә кайнар җил, һәм тигез булмас терекләр һәм мәетләр. Хаклыкта Аллаһ Тәгалә Үзе теләгән бәндәләрне ишеттерүче, ягъни иманга китерүче, һәм син ишеттермәссең каберләрдә булучыларны. Аллаһ Тәгалә бу аятьләрдә имансызларны мәетләр белән чагыштыра, иман китереп Аллаһ Тәгалә танучыларны терекләр ди һәм имансызларны караңгылык белән, ә иманлы кешеләрне нур, яктылык белән чагыштыра һәм алар тигез булмаслар ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Лә ядхулул җәннәтә мән кәнә фи кальбихи мискалу зәррәтин мин кибр. Җәннәткә кермәс, кемнең йөрәгендә тузан бөртеге кадәр генә тәкәбберлеге, дорфалыгы булса, ди. Кешеләрне иман китерүдән аларның тәкәбберлекләре тыеп тора. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә Иблис турында, Иблис әйтте, ди, Әнә хайрум минһу халактәни мин нәри вә халактәһу мин тыйн. Иблисның көферлек кылуы турында, Аллаһка каршы чыгуы турында. Адәм галәйһиссәламгә сәҗдә кылуны Аллаһ Тәгалә боергач, Иблис бер үзе сәҗдә кылудан баш тартты һәм ул әйтте, Мин хәерлерәк аннан, ягъни Адәмнән, син мине уттан барлыкка китердең, ә аны балчыктан барлыкка китердең, дип, кяфер булды, көфер булды һәм Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте булды аңа. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Әнтүм бәнү Адәмә вә Адәмү мин тураб. Сез барыгыз да Адәм балалары, Адәм галәйһиссәлам һәм Һава анабыз, Һава анабызның нәселләре. Ә Адәм ул балчыктан, диде. Аллаһ Тәгалә балчыктан барлыкка китерде. Шуңа күрә дә, адәм балалары арасында һичбер нинди аерма юк, мәгәр тәкъвалыкта, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте. Кем Аллаһка иман китереп, изгелекләр кылса, шулар Аллаһ Тәгаләгә якын бәндәләр. Кемнәр көферлектә булсалар һәм гөнаһта булсалар, шулар Аллаһ Тәгаләдән ерак бәндәләр. Адәм балаларының арасында һичбер нинди аерма юк, төсләре, телләре буенча өстенлекләре юк. Нинди генә кеше булса да, адәм баласының, адәм нәселләре, Ул татар булсын, урыс булсын, үзбәк булсын, башкалар, әгәр иман китерсәләр, алар барысы да безнең туганнарыбыз, кардәшләребез, һәм көферлек кылучы кан туганнарыннан алар якынрак һәм хәерлерәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннә әкрамәкум индаллаһи әткакум, Аллаһ каршында сезнең хөрмәтле, Булучыларыгыз, ул тәкъва булучылар, Аллаһтан куркып, Аллаһ кушканнарны үтәп, изгелекләр кылучылар һәм Аллаһтан куркып, Аллаһтан, Аллаһның рәхмәтенә өметләнеп, гөнаһлардан сакланучылар. Аллаһ Тәгалә Үзенең чиксез рәхмәте белән галәмнәргә, дөньяларга рәхмәт итеп Мөхәммәд пигамбәрне Ислам дине белән җибәрде һәм аны безгә үрнәк итте. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ләкад кәнә ләкүм фи расулиллаһи усвәтун хәсәнәтун лимән кәнә ярҗуллаһа вәл яумәл ахир. Һәм сезгә Аллаһның илчесендә, Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмдә иң яхшы үрнәк булды, өлге булды, кемнәр Аллаһка өметләнсәләр һәм дә ахирәт көненә ышансалар. Ягъни безгә пигамбәребезне үрнәк итеп куйды. Гыйбадәттә булсын, тормышында булсын, динендә булсын, дөньялыгында булсын, ул безгә иң хәерле үрнәк һәм без аннан үрнәк алырга тиешле, гыйбадәт кылганда, үзебезне тотышта, әдәп-әхлакта һәм дә дөнья тормышында. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезне, пәйгамбәребезгә саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә әйткән, Удгу илә сәбили раббикә бил хикмәти вәл мәүгыйзәтил хәсәнә, Чакыр син Раббыңның юлына, ислам диненә, хикмәт белән һәм яхшы вәгазь белән. Шулай ук әйткән, Вәләү кунтә фаззан гализәл кальби ләнфаззу мин хәүлик. Пәйгамбәргә әйтә, Әгәр син каты бәгырьле, тупас, каты бәгырьле, каты йөрәкле булсаң, алар синең яныңнан качарлар иде, ди. Шулай иттереп, Аллаһ Тәгалә безгә башка халыкларны, башка кешеләрне ислам диненә чакырырга, ислам диненә өндәргә кушкан яхшы вәгазь белән һәм хикмәт белән. Тиешле урынында тиешле сүзләрне әйтеп, йомшаклык белән, әгәр катылык белән булса, сезнең яныгыздан, пәйгамбәргә әйткән кебек, сезнең яныгыздан кешеләр качарлар, ди. Һәм Аллаһ Тәгаләнең шушы васыятен без үтәргә тиешле, туганнарыбызга, башкаларга Ислам динен аңлатканда, аларны Аллаһ Тәгаләнең хак диненә чакырганда, хикмәт белән һәм яхшы вәгазь белән, йомшаклык белән чакыру тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә исебезгә төшерә, Кәзаликә кунтум мин каблу фәмәнналлаһу галәйкүм фәтәбәййәнү. Аллаһ Тәгалә әйтә, Рәхимле булыгыз шунда, сез үзегез дә бит шундый хәлдә идегез моңа кадәр. Һәм Аллаһ Тәгалә сезгә миннәт кылды, Үзенең рәхмәте белән сезне ислам диненә кертте, көферлек караңгылыгыннан, бозыклык, гөнаһ эшләрдән сезне ислам яктылыгына, һидаяткә кертте. Шуңа күрә дә бәян кылыгыз, ягъни кешеләрне аера белегез, дип әйтә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә нең пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, үзенең ни өчен җибәрелүе, бәндәләргә ни өчен җибәрелүенең сәбәбе һәм максаты турында, Урсилту ли утәммимәл әхлак, Мин җибәрелдем, ягъни минем илчелегем холыкларны, яхшы холыкларны тәмам кылыр өчен, тулы итәр өчен, үрнәк булыр өчен, диде. Ягъни динебезнең максаты бәндәләрне яхшы әхлаклы, камил холыклы, бәндәләр итәр өчен һәм башкаларга үрнәк булыр өчен. Аллаһ Тәгалә әйтә, Инналлаһа вә мәләикәтәһү юсаллуна галән-нәби, йә әййүһәлләзинә әмәнү саллу галәйһи вә сәллимү тәслимә. Хаклыкта Аллаһ һәм Аның фәрештәләре Пәйгамбәргә салават кылалар, эй иман китерүче бәндәләр, аңа салаватларыгызны һәм сәламнәрегезне кылыгыз, диде. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре, сәламнәре, бәрәкәтләре булса иде, безгә туры юлны күрсәтеп калдырган Аллаһның илчесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә, аның сәхабәләренә, аның туганнарына һәм безгә динебезне ирештергән, үз ихтыярлары белән иман китергән, исламга кергән һәм безгә динебезне ирештергән ата-бабаларыбызга һәм һәрбер туры юлдан баручы Аллаһ Тәгаләнең иманлы бәндәләренә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннәд-динә гыйндаллаһил-ислам. Аллаһ хозурында хак дин, дөрес, чын дин ул ислам дине, ди. Калган диннәр батыйл, ялган. Шулай ук әйтә, Вә мән йәбтәги гайрәл-ислами динән фәлән юкбәлә минһу вә һүә фил-ахирәти минәл-хасирин. Ә кем ислам диненнән башка динне теләсә яки тотса, ул аннан һичбер кабул ителмәс һәм ул ахирәттә хәсрәттә булучылардан булыр, ягъни дөньялыкта да алданыр һәм ахирәткә дә аңа хәсрәт һәм кайгы гына булыр, ислам диненнән башка тоткан диннәре һәм тырышлыклары. Шушы Аллаһ Тәгаләнең хак дине, Ислам диненә ныклы итеп ябешергә кирәк, дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булыр өчен һәм ахирәттә, Кыямәт көнендә хәсрәттә булмас өчен. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтеп калдырды, Тәракту фикум әмрайни ләү тәмәссәктум бихимә лән тадиллу, китабаллаһи вә сөннәтә нәбийихи. Башка халыклар, башка өммәтләр, пәйгамбәрләре килгәннән соң, китаплар җибәрелгәннән соң, аларны ялганга чыгардылар яки соңыннан бозып, диннәрен көферлек кылдылар. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтеп калдырды мөселман өммәтенә, туры юлдан адашмасыннар өчен, Аллаһ Тәгалә юкка чыгармасын өчен бу халыкларны, әйтте, Сезгә ике әйбер калдырдым. Әгәр шушы әйбергә ныгытып ябешсәгез, шул әйберләргә тотынсагыз, сез һич адашмассыз, туры юлдан, һидәяттән чыкмассыз. Ул, Аллаһ Тәгаләнең китабы Коръән һәм Аның пигамбәр, пигамбәренең, Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте, диде. Һәм безгә шушы ике әйбергә, Аллаһның китабы Коръәнгә ябешергә, тотынырга һәм дә пигамбәребезнең сөннәтенә тотынырга һәм үтәргә кирәк. Шул вакытта һичбер кем шушы әйберләргә тотынса, туры юлдан адашмас һәм дөньяда бәхетле һәм җаны тыныч булыр һәм ахирәттә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешер. Һәм Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте, Әннәл арда ярисүһә гыйбадияс-салихун, Хаклыкта җир, җирне мирас итеп алырлар минем изге бәндәләрем, диде. Ягъни дөнья мирас булып калыр изге Аллаһ Тәгаләнең тәкъва бәндәләренә. Ягъни ул әйтмәгән, мин сезгә алып бирермен яки сез яулап алырсыз дип, бәлки ул сезгә мирас кебек, ничек кеше үлгәч аның байлыгы балаларына кала, һичбер нинди тырышлыксыз, чыгышлары буенча, шуның кебек Аллаһ Тәгалә әйтте, Салихун булган, изге булган бәндәләремә Мин Үзем җирне мирас итеп калдырырмын, диде. Аллаһ Тәгалә нең динен тоту ул җиңел түгел. Аллаһ Тәгалә бәндәләрне бу дөньяга сынау өчен җибәргән. Халыкларга олы сынаулар килгән кебек, һәрбер кешегә дә үзенең сынаулары, фетнәләре килә, хәтта Аллаһ Тәгалә каршында инде иманын тикшерер өчен, кемнәр чын хаклыкта Аллаһка иман китереп сабыр иткәннәр, ә кемнәр көферлек кылганнар. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әхәсибән-нәсү ән ютраку ән якулу әмәннә вә һум лә юфтәнун, вә ләкад фәтәннәл-ләзинә. قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون Аллаһ Тәгалә әйтә, Әллә кешеләр хисап кылдылармы, иман китердек дип әйтербез дә шул килеш иминлектә, рәхәтлектә калырлар дип, һәм әллә алар сыналмаслар дип уйладылармы? Без сынадык аларга кадәр булган халыкларны, Аллаһ Тәгалә белдерер өчен, кемнәр алардан иманнарында тугры, дөрес булдылар, ә кемнәр ялганчы булдылар, ягъни иман китердек дип әйттеләр, ләкин хакыйкатьтә көферлек кылдылар һәм сабырсызлык күрсәттеләр. Әллә уйладылармы, бозыклык кылучылар бездән узып бозыклык кылалар дип, нинди яман аларның уйлаган уйлары, ди. Хәтта бозыклык та Аллаһның теләгеннән башка, Аллаһның каравыннан башка узмый, бәлки Аллаһ Тәгалә кешеләрне сынар өчен аларга ирек бирә билгеле бер вакыт җиткәнче, һәм шул билгеле бер вакыт җиткәннән соң Аллаһ Тәгалә аларны шушы гөнаһлары, бозыклыклары өчен тотып ала һәм Аның шул вакытта газабы каты, ди. Иман китергән бәндәләр, Ислам һәм иман нигъмәте өчен шөкер кылыгыз Аллаһ Тәгаләгә буйсынып, кушканнарын үтәп һәм тыйганнарыннан тыелып, шул була ул Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылу, көферлектән, ягъни нигъмәтенә көферлектән саклану. Шөкер кылу бәндәләрнең үзләре өчен. Аллаһ галәмнәргә мохтаҗ түгел, чөнки Аллаһ Тәгалә Үзе барлыкка китергән һәм бәндәләрнең шөкеренә мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә мән йәшкур фә иннәмә йәшкуру линәфсиһи вә мән кәфәрә фә инналлаһа ганиюн хәмид. Кем шөкер кылса Аллаһ Тәгаләгә, ягъни биргән нигъмәтләре өчен рәхмәтле булса, ул үзе өчен шөкер кылыр. Ягъни аның шушы шөкер итүе, Аллаһка гыйбадәт кылуы, Аллаһка рәхмәтле булуының файдасы үзенә кире кайтыр. Ә кем көферлек кылса, ягъни инкарь итсә, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен танымаса, үзем таптым, үзем тырыштым, Үзем яхшы булдым дисә, хаклыкта Аллаһ Тәгалә бай һәм мактау иясе, ягъни Аллаһ Тәгалә бәндәләргә мохтаҗ түгел, бәлки киресенчә, бәндәләр Аңа мохтаҗ булырлар. Шулай ук әйтә, Ләин шәкәртүм ләәзидәннәкүм вә ләин кәфәртүм иннә гәзәби ләшәдид. Әгәр шөкер кылсагыз, Аллаһка рәхмәтле булсагыз, Мин сезгә арттырырмын, ди. Арттырырмын, ди, ягъни бөтен нигъмәтләрен, сәламәтлек нигъмәте, балалар нигъмәте, иман нигъмәте, ислам нигъмәте, дөнья байлыклары булсын, шөкер итүчеләргә арттырырмын, ди Аллаһ Тәгалә. Әгәр көферлек кылсагыз, ягъни Аллаһ биргән нигъмәтләрне инкарь итсәгез, көферлек кылып, Аллаһ Тәгаләгә каршы чыгып, Яки Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне танымыйчы һәм дә кушкан әмерләрен үтәмиче, намазлар укымыйчы, уразалар тотмыйчы, Минем газабым каты булыр, дип Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылган. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да шөкер итүчеләрдән, Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәүчеләрдән, тыйганнардан тыелучылардан булуларыбызны насыйп итсә иде һәм дә Үзе биргән нигъмәтләрне безгә арттырса иде. Һәм дә Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләренә көферлек кылудан сакласа иде һәм газабыннан безнең барчаларыбызны да сакласа иде. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ләтүсьәлүннә ганин нәгыйм, Әлбәттә, сез һәрбер нигъмәт өчен Аллаһ Тәгалә бу дөньяда сезгә биргән нигъмәтләр өчен соралырсыз, ди. Һәм Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Кыямәт көнендә бәндәгә әйтеләчәк иң беренче сораулардан хисап кылыначак иң беренче сораулардан, ди, Аллаһ Тәгалә әйтер, Әләм асыйхха ләкә җисмәкә вә арвикә минәл мәил бәриди, Мин сиңа тәнеңне сәламәт кылмадыммы һәм дә Мин сиңа салкын, саф су эчермәдемме, дип соралыр, ди. Бигрәк тә инде уразада, мәсәлән, эссе вакытларда адәм баласы Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте белән, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән ураза тотуы аркасында шушы нигъмәтләрнең кадерен яхшырак белә, яхшырак таный башлый, хәтта танымаганнары да, һәм бу шөкер итү өчен хәерлерәк. Һәм шушы әйберләр су өчен һәм дә сәламәтлек өчен бәндәдән кыямәт көнендә иң беренче соралачак әйберләр, ди. Ягъни шуның хисабына, шуның хакына Аллаһ Тәгаләгә шөкер иттеңме, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәдеңме, бәлки киресенчә, Аллаһ Тәгалә биргән сәламәтлекләреңне, тәннәреңне һәм нигъмәтләреңне көферлектә, бозыклыкта яки гөнаһта кулландыңмы, Аллаһ Тәгалә инде шушы вакытта хәерле җаваплар бирүебезне һәм дә инде тәннәребезне гыйбадәтләрдә кулландык, Аллаһ Тәгалә кушкан юлларда йөрдек дип, һәм дә инде гыйбадәттә булдык дип, һәм дә Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләргә шөкер иттек дип җавап бирүләребезне насыйп кылса иде. Бу дөнья нигъмәтләре бетүче, дөнья рәхәтләре бетүче һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм инде аңа мисаллар китерде, аны кешенең ашаган ризыгы кебек дип, һәм дә инде авыр хәлгә җиткән кешенең, үлем хәленә җиткән кешегә нәрсә кирәк дисәң, аңа инде һичбер нинди ризык та кирәкмәс, һичбер нинди дөнья байлыгы да кирәкмәс, аның инде кайгысы Дөнья байлыкларында, дөнья нигъмәтләрендә булмас. Аллаһ Тәгалә Үзенә гыйбадәт кылудан соң ата-ана хакларын үтәүне безгә боерды һәм әйтте, Вә када раббукә әллә тәгъбуду илля ияһу вә билвалидәйни ихсана. Һәм синең Раббың, ягъни Аллаһ Тәгалә, фарыз кылды, Хөкем кылды Үзенә генә гыйбадәт кылуны, Үзенә генә намазлар уку, Үзеннән генә сорауны, Үзен генә зекер итүне һәм ата-анага изгелек кылуны, дип Аллаһ Тәгалә өстәде. Һәм бу әйберләр турында һәрбер бәндә соралачак. Ата-анага изгелек кылу, дөньялык эшләрендә, ягъни гыйбадәттә Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылудан соң, иң хәерле эшләрдән һәм иң тиеш булган фарыз эшләрдән. Ата-аналарга изгелек кылу, алар мөселманнар булса да, мөселман булмаса да, мөселман кеше өстендә фарыз булган мәҗбүри хак. Ир-ат өстендә иң зур хак ата-ана хакы булса, хатын-кыз өстендә иң олы хак, ул ир хакы. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнән сорадылар сәхабәләр, Әйюн-нәси әгъзаму хаккан галәл-мәръәти, калә зәүҗүһә, фә әйюн-нәси әгъзаму хаккан галәр-раҗули, калә уммуһу. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнән сорадылар, Хатын-кыз өстендә кешеләрдән иң олы хак, кемнең хакы, дип, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, ул иренең хакы, дип. Ата-ананың хакы түгел, бәлки хатын-кыз өстендә иң олы хак, ул иренең хакы. Шуннан соң сорадылар, Иң олы хак, ир кеше өстендә кемнең хакы, дип, һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Анасының хакы, дип. Ир кеше өстендә иң олы хак, ул анасының хакы. Һәм инде ана хакы ата хакыннан да өстенрәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шундый сорау биргәндә, Кемнең хакы дигәч, анасының хакы дип, икенче тапкыр сорадылар, аннан соң кемнеке дип, анасының хакы диде, аннан соң кемнең хакы дигәч, тагы анасының хакы дип, һәм дүртенче тапкыр сораганда, аннан соң кемнең хакы соң дигәч, атасының хакы дип, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм җавап бирде. Шуңа күрә дә мөселман кеше өстендә ата-ана хакы Аллаһ хакыннан соң икенче булып килә. Һәм дә инде ата-ана хакының да иң олысы ана хакы. Гөнаһ булмаган эшләрдә аларга буйсыну, аларга изгелек кылу, аларга йомшак, мәрхәмәтле сүзләр әйтү мөселман кеше өстендә фарыз булган бурыч булып тора. Хатын-кызга килгәндә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шулай ук әйтте, Иза салләтил мәръәту хамсәһә вә хассанәт фәрҗәһә вә ата'ат бәгъләһә дәхәләт мин әйи әбвабил җәннәти шәәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте һәм аның тәрбиясе һәм дәресләре шушы хәдистә, хатын-кызларны ничек тәрбияләү, кыз балаларыбызны, Оныкларыгызны, кызларыгызны ничек тәрбияләү турында шушы хәдискә мөрәҗәгать итәргә кирәк, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Әгәр хатын-кыз биш вакыт намазын укыса һәм дә үзен зинадан сакласа һәм үзенең иренә буйсынса, ул җәннәтнең теләгән ишегеннән керер, диде. Менә шушы. Хатын-кызның, кыз баланың тәрбиясе шушы хәдискә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең васыятенә нигезләнергә тиеш. Әгәр хатын-кыз биш вакыт намазын укыса, үзен зинадан сакласа һәм иренә буйсынса, җәннәтнең теләгән ишегеннән керер, диде. Әмма инде ир өстендә хатынның хаклары турында Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнән сорагач, Әй Аллаһның илчесе, безнең хатыннарыбызның хаклары безнең өстә нинди дигәч, ул әйтте, Үзең ашасаң, аларны ашату, үзең киенсәң, аларны киендерү һәм аларның йөзләренә сукмау һәм кеше алдында аларны сүкмәү, диде. Менә бу, хатыннарыбызның хаклары һәм шушы хаклар үтәлергә тиеш. Үзенең гаиләсен, хатынын ашату, эчертү ире өстендә. Һәм шулай ук аның йөзенә сукмау һәм шулай ук кешеләр алдында аны сүкмәү, бәлки өендә генә, ди. Ягъни әйтәсе сүзләрен өендә үзенә генә әйтү, кеше алдында аны рисвай кылмау. Һәм инде Аллаһ Тәгалә нең рәхмәте киң, һәм Ул әйтә, Кул йә гыйбадиялләзинә әсрафу галә әнфүсиһим лә тәкънату мин рәхмәтилләһ, инналлаһа ягъфиру-зунубә җәмиа, иннәһү һүәл гафурур рәхим. Аллаһ Тәгалә адәм балаларын фәрештәләрдән кылмаган һәм Коръәндә әйтә, Әгәр җир йөзендә иминлек белән фәрештәләр йөрсәләр, без аларга фәрештәләрне пигамбәр итеп җибәрер идек, ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә җир йөзенә адәм балаларын җибәргән һәм адәм балалары Аллаһ Тәгалә илә хаталанучы һәм зәгыйфь итеп яратылды, дигән. Адәм баласының табигатендә бар, хаталану, ялгышу һәм гөнаһлар кылу. Ләкин инде гөнаһлар кылса да, аларның хәерле ягы, ул тәүбә кылу гөнаһлардан. Шушы гаятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә, Әйт, ди, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә, ягъни кешеләргә ирештер, Аллаһ Тәгалә әйтә, ди, Әй бәндәләрем, кемнәр үзләренә каршы золымлык кылдылар, гөнаһлар эшләп, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәмиче, бозыклыклар кылып, сез Аллаһның рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез, чөнки Аллаһ Тәгалә барча гөнаһларны гафу итүче, әгәр бәндәләр тәүбә кылсалар, үкенсәләр һәм кире кайтсалар Аллаһ Тәгаләгә, Ул бит Аллаһ Тәгалә гөнаһларны гафу итүче, рәхмәтле һәм шәфкатьле, диде. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Әлә бизикрилләһи татмаиннул кулуб, ди. Аллаһ Тәгаләне искә алып кына, Аллаһ Тәгаләне искә төшереп кенә күңелләр, җаннар тынычлана түгелме? Адәм баласының җан тынычлыгы Аллаһ Тәгаләне искә алуда, Аллаһ Тәгаләне искә төшерүдә. Кем Аллаһ Тәгаләне онытса, аның җаны тынычлыгын югалтыр, бу дөньяда рәхәт тапмас һәм ахирәттә дә Аллаһның газабына дучар булыр. Аллаһ Тәгаләне күбрәк зекер итергә, искә алырга кирәк. Ятканда да, торганда да, эш башлаганда да, гыйбадәт кылганда да һәм гыйбадәт кылмаганда да. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, зекер итүнең файдасы турында, Аллаһны искә алуның файдасының урыны һәм олылыгы. Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Мән зәкәраллаһа фәфадат гайнәһу мин хәшйәтилләһи хәттә юсыйбәл арда мин думугыйһи ләм югаззәб яумәл кыямәти. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Кем Аллаһ Тәгаләне искә алып, зекер итеп, күзләренә яшьләр тулса, Аллаһтан куркып, Аллаһны олылап, хәтта аның яшьләре җиргә төшәрлек булса, ул Кыямәт көнендә газап кылынмас, дигән. Аллаһ Тәгаләне искә алу, зекер итү, күзләреңнән яшьләр чыкканчы һәм ул яшьләрең җиргә акканчы яки тамганчы, ул Кыямәт көнендә адәм баласын гөнаһларының җәзасыннан яки Аллаһ Тәгаләнең газабыннан имин кыла һәм коткара. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Җиде әйбергә ашыгыгыз, җиде әйбер килгәнче, дигән, сезгә байлыктан соң фәкыйрьлек киләчәк, дөньялыкны оныттыра торган, яки, киресенчә, фәкыйрьлектән соң байлык киләчәк, сезне тәкәбберләндерә торган, яки сезне сәламәтлектән соң чир киләчәк, яки сезгә картлык киләчәк, хәлегезне бетерә торган, яки инде үлем киләчәк, яки Дәҗҗал чыгачак, ул инде. Көтеләчәк әйберләрнең иң яманы дигән, яки кыямәт кубачак, ә кыямәт инде ул тагы да авыррак һәм тагы да ачырак, дигән. Аллаһ Тәгалә инде барчаларыбызны да туры юлдан баруларыбызны насыйп кылсын. Иман әһелләреннән, ислам әһелләреннән булуыбызны Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән иманнарыбызны куәтләсә иде, үзебезгә, балаларыбызга, нәселләребезгә иман нуры биреп, исламда, иманда булуларын, Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп, намаз укучылардан, ураза тотучылардан, Аллаһ Тәгаләне зекер итүчеләрдән булуларын насыйп кылып, бу дөньяда җаннарыбызга тынычлык биреп, ахирәттә дә үзенең рәхмәтләренә ирештерсә иде, барчаларыбызны да үзенең рәхмәте белән.